Актүбә бистәсендә стендлы атыштан ярыш үтте. Актүбә бистәсенең Барс спорт мәктәбенең полигонында стендлы атыш буенча ярыш узды. Татнефть җәмгыятенең корпоратив ярышында 51 кеше катнашты. Барсы да һәвәскәрләр. Ярышның ачылыш тантанасында Татарстанның Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев, район башлыгы Марсель Шәйдуллин да булдылар һәм катнашучыларга уңышлар теләделәр. Ярышның баш хөкемдары Барс спорт мәктәбенең укытучы тренеры Олег Лизунов та теләкләрен җиткерде. Бүген безнең Актүбә бистәсендә безнең спорт комплексыбызда ярышлар үтә. Бу инде Татнефть спартакиадасы ярышлары үтә. Монда инде бик күп командалар бөтен республикадан. Рустам Набиевич, Алмаз Завдач, бергәләп без ачып җибәрдек. Аларга инде спортсменнарыбызга уңышлар телибез. Кешеләр инде җиңеп чыксыннар. Монда инде менә бөтен мөмкинлекләребез дә бар. Без 3 ел элек бик яхшы зур ремонт үткәрдек. Монда инде безнең нефтьчеләребез ярдәм итте, Татнефть ярдәм итте. Һәм бүген менә 100дән артык бала шөгыльләнә. Бик яхшы тренерыбыз Лизунов Олег. Монда менә бик тырышып, шушы яратып, шушы ярыш белән, шушы төр белән шөгыльләнәләр. Бу инде олимпиадада да катнашырга була, чемпионатларда да катнашырга була. Безнең чемпионнарыбыз да бар. Без инде алар белән горурланабыз. Бик зур рәхмәт нефтьчеләребезгә, Рустам Ильич сезгә рәхмәт, Алмаз Завдачка шундый ремонт үткәргәнебез өчен һәм шундый ярышларны зур дәрәҗәдә безнең Актүбә бистәсендә үткәргәнебез өчен бик зур рәхмәт. Спортсменнарыбызга уңышлар телибез. Исән-сау гына шушы ярышларны үткәрергә язсын. Хәерле көн барыгызга да. Менә Марсель Зеварич бөтен исен сөйләп китте инде, миңа сөйләргә сүз дә калмады монда. Менә әйтәсем килә, менә бик русча әйтмешле стендовый стрельба дигәндә ул дип атала. Менә ниләрдән тарелка тәлинкәләр ишәләр, шул тәлинкәдә нидән мылтыктан атып шуңа тигерергә кирәк. Бик тә кызык спорт ул, олимпийский спорт дип атала инде. Һәм шушындый полигон монда Актүбәдә бар. Һәм инде минем әйтәсем килә, вообще соң вакытта Актүбә бик зур әһәмият, Татнефть карашыннан менә экопоселок буенча Марсель Зеварич минем сүзләргә кушылыр инде. Анда катеринглар, сөйләр, халык өчен анда йортлар, заводлар, шуның өчен ул инде Актүбә яңадан тагын яңара. Менә заманда тагын әйтеп китәм инде, менә сөйләгәндә дә әйттем. Раул Кәлимович монда эшләгән, йортлар салып, халыкка квартиралар биреп, аннан соң азрак мөнәсәбәт әһәмият кимегән иде. Хәзер яңадан артты да, шул хәтле күп эшләнә. Актүбәдә именно бу тир стрель ататырган тоже бик кирәк дәбер. Һәр менә иратлар любой мужчина инде русча әйтмешле барыр, мылтыктан мылтыкны күрсә, уже атасы килә башлый. Шуның өчен ул инде менә шушындый балалар бик монда күп килә мәсәлән. Шуның өчен эшләтергә инде бу тирне.